Аның үзен безгә кунакка чакырга булдым. Кешеләргә сез дип әйтә алмыйм. Нәрсә? Сиңа начар булачак дидем. Телевизион спектакль төшерәләр. Син мине сөясеңме? Менә мондай ишекләрне шәммәттәгә тартам. Тупой булган өчен. Ата кызны күрәсләр килсә акча төлләр. Никакой семьи. Бактырга да стена атырга дидем. Менә үземә калганда рәхәтләнеп җылыйм. Җылыйсың килмәгәндә дә күз яшь ага. Достар, сагындым да аның үзен безгә кунакка чакырга булдым. Бүген бездә кунакта елап танылган блогер атаклы Атаказ. Сәлам. Сәлам. Син нигәдер сез дип дәшкәнне яратмыйсың. Шуңа күрә мин сиңа бүген син дип дәшәм. Сорау. Сез дигән сүз сине кимсетәме, ничә тәнчәп шулай? Яратмыйм. Белмим, нигә алайдыр, менә үзем кешеләргә сез дип әйтә алмыйм. Әйтә алмыйм түгел, дөресрәге әйтергә теләмим. Мин мәктәптә укыганда да күп укытучыларга син дидем, университетта укыганда да күп укытучыларга син дип сөйләшә идем. Аннан соң менә без бит хәзер без фәлсәфәгә китсәм, Аллаһы Тәгаләгә син дип сөйләшәбез. Аллаһтан түбән булганнарга никтер сез дип. Аннан соң безнең татар халкында ул сез дию белә бу Совет чорында гына кергән. Аңа чаклы патшаларга да син дип дәшкәннәр. Әгәр дә борынгы әдәбиятка күз салсагыз, ханнарга, солтаннарга да син солтаным, син ханым, патшам дип дәшкәннәр. Шуңа күрә мин үзем сез дигәнне гомумән яратмыйм. Үземә сез дигәндә дә син дип сөйләш дип. Аннан соң сез дип сөйләшкән ул бит кешене ерагайта. Син дип сөйләшү бит менә дустана мөнәсәбәтләр барлык китер сразу. Менә син дип дәшкәч кешегә ничектер якын, син белән күптән таныш кебек. Сез дигәч инде рәсми рәвештә шундый. Гомумән яратмыйм аны. Аны татар теленнән гомумән менә татарга да напрочь чёртовой матери сызырга да ташларга. Хөрмәт. Хөрмәт ул сез дигәндә генә булмый. Кеше сез дигәргә дә булдыралар. Артыңда сиңа шәтергә дә булдыралар. Шуңа күрә сез дигән сүздән хөрмәтнең бернинди х хәрефе дә юк анда. Син чыннан да бит елап танылдың, әйме? Менә ул видеода хисләр чын идеме? Ул ихлас, бу бит инде 17нче ел иде. Без 97нче елда тәмамларда укыйртын, шуннан соң күп кенә кешеләр белән, кызлар белән, егетләр белән без 20 ел очрашмаган вакытлар бар иде. Монда бит кисәк кенә менә монда WhatsApp'та ясадылар. Менә шулай 20-дә очрашабыз дип, группа бар килде апрельдә. Бит инде видео связь бар бит инде WhatsApp'на барыбыз да беләбез. Шуннан бит таныш изләрне күргәч, шул кадәр самими, ул кадәр моны бу ник елаганда белер өчен минем белән 90нчы елларда университетта укырга кирәк иде. Ул вакытта бик авыр иде. Акча юк, зарплат юк, стипендия бирмиләр. Аннан соң безгә генә түгел, авылда да шул ук бит инде. Нәрсәдер. Ашарга иң проблема зур нәрсә бит ашау. Шул вакытта менә бу кызлар белән юкны бар итеп, менә бер кисәк ипикне дә урталай белгән кызлар, алар шул кадәр якын, алар синең гаиләңнән дә якын алар минем. Минем алар арасында бик тә яратканнарым бар. Берничәсе шул кадәр без менә хәзер 30 ел була инде biz укырга кергәнгә, 93 елда кергән идек. 30 ел дустайда булып торабыз бит. Шуңа күрә бу хисләр ихлас, бу чын күз яшьләре бу. WhatsApp минуттан артык видео яздырмый, ахрысы минутка җитәлми малай сүндерә. Әйтәм бит. İşe soğuk bulup, sonra 24'lerden jitse yarar idi malay. Eyten bit. Aşanıp kaydım jitlerim. Barızdan küresim kiler. Şu kadar küresim kiler malay. Hücrenin bir tuğansı gelirim ki. Barızdan küresim kiler. Şu kadar küresim kiler malay. 20 yıl uzun karşınası kilmeye eyten bit. Pasport var, kizgi var. Bitinde indi. Ebejen küteki bulgan. Kügül bit xaniyeš. Hamalda şu 18 kebek. Ey Allah kızlar sizin aldı elleğini. Haşeret bu körüne var sizi ihraç olmadı. İyi sagındım da edemet. Şu kadar güresim gilesizdi. Гомумән тормышта яшилайсыңмы? Яш. Бик күп. Нинди сәбәпләр сине елатырга мәҗбүр? Любой сәбәп. Урамда берәр нәрсә күрсәм дә елыйм, мультфильм карасам да елыйм. Мультфильм, бар шундый мультфильмнар, ул балачага өчен төшерелгән бит инде. Мин анда барыбер аларны бит олы кешеләр төшерә, анда барыбер нидә фәлсәфә ятта, тормышчан әйберләр ятта. Баланы просто мотор дип кенә карыйбыз. Мин аны фәлсәфә ягыннан карагач, мин мультфильм карап утырганда җыларга алдыралам. Китап укысам да җылыйм. Берәр кешенең нәрсәләр сөйләсәләр, менә хәзер инде бу бүгенге көндә минем подписчикларым, алар нәрсә сөйләсә, мин аларны укыйм, елыйм, ничектер менә үзем аша үткәреп. Без инде күбрәк сине Атаказ, блогер буларак беләбез, әйме? Син менә тормышта чын Атаказ нинди? Шундай ук хислеме? Шундай ук.
Менә Инстаграмда ничек бар? Чөнки бит минем Инстаграмда шул ук минем тормышым. Мин нәрсә ишетәм, нәрсә күрәм. Бүген менә хәзерге моментта башыма нәрсә килә, шуны сөйлим дә, бернинди о тигән наигранность юк. Менә нинди киемдә кырынганмы, мен җуынганмы, басып торамы, ятып торамы дигән кебек. Мин аны игътибар иткәм юк. Миңа иң мөһиме, иң главный менә әйтергә, чөнки мин аны онытам. Мен бит нихәя карт кеше, все-таки скиллерус дигән әйбер дә бар дөньяда. Онытырга алдырам, шуны онытканчы, менә башыма ничек килә, шуны бер дубльдә төшерәм дә, тизген әйтәм дә, чыгам да китәм. İki mərtəbə düşürsəm yəni sözlərim bu tema, nəsə fikrim əllə qoya kitəm idim. Burşaq turunda söylesəm onları bitirəm mən ağyavlıq bilən. Sonra ki, bilən işik var, şöyle söyleyeyim də bitti. Turmuşda da şunu demeyin. No, biraz gana kürsətmə tiraniyaklar da var idi Instagramda. Neydi mesela? Mesela tırnak şeyini. Tırnak şeyini. Şeyini yedim. Kimiresin? Kimirəm yemin ederim. Ofisin mi tutup atasın? Yok, deyip tikirəm yani. No, mən kimirəydim, hazır kimirməyim. Toşladım indi. Ne? Elek ben şunca galetim var. Biraz gana nerse olsa da ne? Yok, nereden atıyor? Hislenip gitsem ne derse. Yok şu his olsa da emotsiyaga verilsem, ne şey, yüzüne özgürlük gidip, şey, sile basa, deyip tekrar oturayım. O bitni berek yiyem siz bitindi. Sonra göre bütün yaklar da var indi. O bütün sen Instagram'da kursetmeye çıkarsın yani sile oturayım indi. Yüzeyine ayrılma kamerasız ne var siler özel. Biraz şampans gidip gelirsin hem. Haybetimde көз емес, сен Инстаграмда көз турында пост урнаштырдың, хаминдан да айттың. Менә көзне күбрәк депрессия итеп кабул итәләр дидең. Минем өчен алай түгел ул дидең, ләкин син бу сүзләрне ниндидер бер боегы белән сөйләдең. Ничә банда шатлык хисе күрмәдең? Мен бит шатланам демәдем көзгә. Мен анда просто көзне депрессиялар кабул итмәгез дидең. Һәм депрессияле кыяфәт белән сөйләдең. Минем 2 елдан бери шундый кыяфәт инде ул. Bana bir küp kişiler yeter. Sen 19 yılda biten sileyden anlar. Sen indi bir küpmesin özgerdin de sen hazır senin küzlerin haman yamansı sen yüzünde özgerdin deyip nuvanın sebepleri var. Bileyim belki yoku tuyman bulgandır. Belki kofi temsiz bulgandır yerten. O bitinde min abişine yerten söyleyeyim. Koman külü yanına şığı oturam da şunda. Ben yanına yıraktırmayın bitinde koman külü teresine turgaç. Şunda şığı oturam da rahatlanıp oğulda oturan köpek ol. Balkonda silah otursan yüzüne mi? Kül yanına şığı oturasın da kulaklar, maşına tavuşu kişiler yürüyor, yürdekler. Şuna göre belki uyanmam bulgandır. Emin özüm kezine bir şey depresiya demeyim. Siz Instagramda, yok komanda bilen. Instagramda başlap jiberdiniz, anda susuz tübete yalışmasam mı? O blogerlar mektebi itip. 50 yıldan soň kileşekке. 50 yıldan soň kileşekke. Hamanda senin rolün nider şunday durfa biraz psix okutuşu. Bu doğru kiletraydı. Bu en rahatlayı bir tüge. Bu yok, bu yok. Ya! Yok bile yok. Bas. Bu senin özüңнең халәтеңә туры киләме тормышта шундый мисен? Мәсәлән, дурфа, псих, пафосный. Пафосный булырга алдыра алам, но псих, дурфа булырга бер кашында мен кешегә дурфа сүз әйткәнем юк. Дисәм ялгышырмын, но бу тормышта инде булды. Әйткәләгәнем дә бер күп түгел, тик бармак белән санарлык дурфа сүз әйткәнем булгандыр. Инде йөрәк сөйгән вакытта булай, мен үзем псих түгел, мен һәрбер кеше белән сөйләшеп, килешеп эшләргә яратам. Бу инде роль, просто менә шундый роль уйладык, яздык та без аны. Аны бар тик минем күп диваналар гына уйлаялар. Нормаль кеше ул рольне уйный алмый әлбәттә. Мин аны үзем яратам ул рольне. Ул миңа бит ни. Бәлки ул минем подсознаниедә утырадыр. Бәлки мин әллә кая төптә, тирәндә, вулканның төбендә бәлки шундый бидер. Но мин инде яшь вакытта бәлки шундый булгандыр да мин. Студент вакытларында. Мен сен яшькә искә төште бер кызны вообще салкын суга бастырып торган идем душта. Студент чакта мен шәй ишенче тазга алып кердем дә, сап-салкын суны ачтым да душта. Мен шәй 5 минут тотып тордым, калтырап, теле йөзе зәңгәрләнгәнче, күгәргәнче. Ул нинди гынахлар эшләде? Ул вакытта бик тә модный ак джинсы чыккан иде, пирамида дигән. Аны сез белмисез инде. Ул бик тә модный инде. Аны мин 2-3 айлык стипендиямны җыеп, шул пирамидан алдым. Мен вообще кеше кимәләр киргә яратам. Аны киеп кайткан гына идем, берничә көн кидем дә общежитиегә кайтам. Безнең общежитие бик гүзәл иде вообще, матур общежитие, безнең шикарный общежитие тордык без Чаллы шәһәрендә. Тәрәс төбендә кызлар утырганнар, һәм одноразовый шприцлар чыкты шул заманда. Алар су сиптерәләр. Бала бит инде 18-19 яшьлек кызлар. Сиптерәм дә сиптермәм әйтәм. Әгәр сиптерсәң әйтәм, анда матым әйттем, сиңа вообще конкретный хана була дидем.
Ну, кызлар, yok тота сипти. О мен шундан акты да түшті ак жинсқа. Көтеріп алдым мен алай террасның өтөрүндө желкеме салдым да, биздин блочный система иде. Душка киртип мен алай нәрсе шени мойнынан туттум да салкын суны калып шөтүп турду. Өзүндө юшлендим. Чёрт с ним юшленсин. Но мен бу кыздын туңгансы шул душасына тутуп турдум. Бу гаделлик? Әйе, мен мидан кисеттем, әгәр син эшләсәң, сиңа начар булачак дидим. Ну, мен аны ойлайм, әгәр дә шул вакытта меткә, шул бүтән бер кошында кисеткә шәй бер эшләмәгәндер ул кыз. Исемен дә белмим кем икән хәзер. Дәрес алган инде. Бәлки дәрес алгандыр, но әйткән сүземдә эшләмичә калмый мансы бар. Син бит инде бик артистичный кешеме? Елап та җибәрә аласың син, шаярта да аласың. Кинода төшәргә уйламыйсыңмы? Хыялларда куй. Хыялымда бар, беләсең, мен бер үземнең Инстаграмда да берничә мәртәбә әйткәнем бар туры эфирларда. Менә шундый кино төшерсәләр, әгәр дә әйбәт татар режиссеры табылса, авыл исәрен уйнар идем. Һәрбер авылда бар бит инде ул менә бер ниндирәк читкә киткән акыллы кеше. Менә шул рольне бик уйнар идем. Булай чакырсалар кинода төшәргә ризалашыр идем. Ничә авыл исереген? Исереген түгел, исәрен. Исәрен? Ничә бандык? Аны уйнау бик авыр, чөнки бөтен артисткада аны уйнау, аның эчке халәтен, аның персонажын менә үзең кебек хис итеп уйнау авырдыр дип уйлыйм, чөнки бөтен кеше аны булдыра алмый. Ул ясалма килеп чыгар иде әгәр. Мен аны ясалмасыз менә ихлас уйнар идем ул исәрне. Ничек бездә кино төшерә белмиләр? Чөнки бездә спектакль төшерәләр бит. Спектакльләр уңышлы. Спектакльләр уңышлы, спектакль театрда уңышлы. Кинода бездә телевизион спектакль төшерәләр. Мен инде үземнең Instagram башлаганда да 19 елда әйткән идем, буга инде бер короткә ятып шундый бер нидә төшергән. Бездә бит бигрәк ясалма сәйләр. Менә татар кинолар бар, караганым да бар, күбесендә күргәнем дә бар. Но бездә бөтен нәрсә ясалма. Бездә бит хәтта менә кино төшерү түгел, блогерларга күз салыгыз әле. Экран кабыну белән алар үзләренең гадәти, менә естественно тавышларын оныталар, үзләренең хисләрен оныталар. Тормышта сөйләгән күп түгел, менә китә безнең пафос. Эй балам, син мине сөясеңме? Менә тормышта бит инде мине мәни шуй сөяшә башласа, Тучеметим, Катюша, здурела, что вы это аңа, әне мин. Мин дә әнигә, ой, сагындым әни, шул кадәр күрәсем килә, дип сөйләмибез бит инде бездә. Сәлам, Катюша, мин кайттым димен дә, мин әнигә, битте китте. Ихлас, гади уйный башласалар, безнең татар киносы булыр иде. Бездә обязательно менә шундый күтәренке, ниндидер пафос уйныйлар. Мәхәббәт турында булса битте инде, ул дөнья ахырына китә, менә экстазга бирелеп уже нитәләр. Гомумән татар киноларын мин беләсеңме күпме карыйм татар киносы 20 минут. Единственный бер кино карадым, ул да булса Мәскәүдә Фәнис җиганша килгән Кире дигән фильмы белән. Вот. Ярадымы? Анысын ахырына чаклы карап бетердем. Анысына беләсеңме ник карап бетердем? Фәлсәфәсе өчен. Тиге актерларның уйнау өчен түгел. Менә ни. Аннан тагын бер татар киносын турында әгәр төшерә белмәгән китсәк, һәм татар киносына җырчыларны чакырган яратмыйм. Бездә шул кадәр күп актерлар, актрисалар уйнаучылар, теләсәң инде татар фильмынан обязательно шунда бер җырчы булачак. Ул актерлар бит безнең театр актерлары. Русларның кайда актерлары? Аларның бит махсус кинолыкка укыган актерлары җитәрлек. Театральный бетергән. Сен понимаешь? Алар бар бөтенсе. Щукина, Щепкина, алар театральный дип аталар. Вот. Бездә обязательно бер татар җырчыларын тыкмыйча калдырмыйлар. Ник? Белмим. Ник? Бәлки шулайдыр, аларның да кайда кеше эшләтә. Бездә шул кадәр яхшы артистлар, актерлар. Хәт Тинчурин белән Камал театрын алсак та, Кариев та, бүтән Әлмәт театрында, Түбән Кама театрында шул кадәр, Буа театрында шул кадәр үзләренең эшен белеп җитә. Җырчы бит инде ул, белмим, мин вообще җырчыларны фильмда яратмыйм. Ойданасың тәрҗемәләрендә тора. Мәсәлән, без итен тормышта яйланган русча сүзләрне кыстырып сөйләшергә име? Мәсәлән, анда инде без әйтәбез, как ты посмел гына дибез инде без име? Фильмда бит аны ничек син җөрәт иттең? Ну, менә ансы инде әдәбигә иттереп, но бит аны бүтәнсе дә гадирә иттереп тәрҗемә итеп була. Җөрәт иттең. Ни син булай эшләдең дип әйтеп була бит аны. Менә бездә бит инде ул әле ул ярар ни менә бит инде хәзер шитил киноларны тәрҗемә итеп бирә. Ансы инде гомумән Тиге ужас дигәннән башка сүз таба алмыйм инде. Изге атакай дигәне мине бөтенләй бәреп җыга инде. Шу изге атакас диясемгә килә шул бурында. Вообще пипец. Син бит бер кайда эшләмисең име? Сиңа рәхәт? Син бит ирекле кыш. Ой, дөньяда иң рәхәт әйбер ул эшләмәү.
Менә хәзер 19 елның майыннан бері эшләмим бер кадәр. Рәсми рәвештә бер кадәр эшләмим. Блогер булып кына яшәп буламы? Була, яшим бит менә. Фатир син әйтеп торасың. Әйтмим, дусларныкы. Дуслар Фатирга да акча түләмим. Дуслар бирделәр дә, мен яшәделәр дә яшим. Ага. Гомумән менә блогер булып рекламаларда мында ниндидер коллаборацияларда катнашып, айына күп акча эшләп була. Син мәсәлән шәхсән үзең турында әйтсәң. Суммасы кирәк сиңа. Суммасын әйтмим сиңа, аннары көнчелегең нитер. Блогер булырмы? Блогер булсаң конкурент булырсың. Но миңа тормышта яшәргә җитә. Минем расходларым күп түгел. Минем вообще расходым юк дисәм инде. Шул кием, тәмәке. Иногда меня булай җөргә таксига и все. Ашавын кая барсаң да ашаталар. Шәй булса да бирәләр. Ну, ансы инде бирәк ни груб яңгыр инде. Ашауга мен кадәр хәзер менә Мәскәүдә кебек алай туздырмыйм. Мәскәүдә айына 6-7 мең туздыра идем мин ашауга. Син бушлай ашасың бит инде рекламага. Юк, менә ашау турында рекламага бөтенләй бушлай ашаган юк. Единственное бер мәртәбә пицца биргәннәр иде. Бушка. Бушка дигәндә рекламасын ясадым, акчасын да бирделәр. Һәм әйтәм күчтәгә җитеп пицца биргәннәр иде. Но аны да ашамадым, күршәргә бирдем, чөнки мин ашый торган әйбер түгел иде. Тагын бер мәртәбә пәхләвә китергәннәр иде, ачып рекламасын төшердем дә, яптым да. Мәдрәсәгә бара идем, апаның мәдрәсәсендә, менә анда кешеләр шәй эчкәндә анда бирдем, анда ашамадым. Чөнки дөньяда мин ашый торган әйберләр бик аз. Чыгымнар аз дидең, ләкин бер пачка сигарет 150 сумнан да ким тормый. 200 сум. Синеке 200 сум. Минеке 200 сум. Айына 6000 арта. Шулай инде. 6200 була 31 кем булса. Мин саны беләм. Да. Юк булсын, ул бит минем үзем өчен. Мен бит аны кешедән алмыйм, сорамыйм. Ну, обязательно. Менә бер нәрсә булмаса да, ашау турында кайгырмыйм. Бүген хәтта мин холодильникта була иде, бер нәрсә юк әле. Не кайгырмыйм, но менә тәмәкем бетә башласа, обязательно нитеп. Төнне торып тәмәк алырга, теге 24 сәгать эштән кибеткә, төнге сәгать 3-тә дә чыгарга булдыралар тәмәк алырга. Әйтә булайса, 50 меңнән азракмы, күбрәкме? Айлык син керем. Айдан карап. Кайсыларда күбрәк? Статистикасын иткәм юк, андый нәрсә. Мин аны нәрсә бит рекламаны бик сайлап кына алам. Менә син әгәр дә минем сәхифәне карап барган булсаң, җәй айында минем вообще реклама булмады. Бик сирәк кенә булганнары да ансы да бесплатно, ансы дусларныкы, кемдер шулай әйтеп булды. Җәй килә мин быел бөтенләй реклама алмадым. Бер реклама күпме тора? Историядә һәм кешесенә карап. Мен реклама язгач, Рәйсә Бисәнмәс реклама язып буламы дигәннәрнең иң беренче җавап биргәнче сәхифәсенә кирип карыйм. Ничә мең подписчик, нәрсә шөгыльләнә. Күптән мен күпме публикациясы ничә. Миннән 400 сум алган идем, син ул нормально. Нормальныймы? Уртача. Уртача минем кебеккә нормально. Әгәр дә син былтыр иде бәлү. Былтыр иде. Былтыр иде булса, мен синең кебекләр биргәннәргә 1000 сум алайдым. Синнән 400 сумга. Һәм аннан әгәр дә инде менә яңа гына ачылган, менә әйтгәнең 200 подписчигы бар инде нәрсәдә сәхифәне яктыртып китегез дип әлбәттә анардан инде иң әзе 500. Инде менә нәрсә сата, нәрсә тәкъдим итә, инде әлбәттә теге һәрбер кешенең үз бәясе. Минем бүтән булу һәрбер блогерның по-моему не бар, пресс-курантан да менә шулай булай. Минем алай юк, мин күңелемә күрә, әгәр визуаль кеше шаса вообще бесплатно сәгать алдыралам мин. Мин син ашамадым инде. Син şu 400 сумлыгы шадан исем. Бук инде мин. Бук. Белмим, гауна дисәм тагын инде менә татарча. Мине 400 сумга бәяләделәр. Менә вакытында Йосыф пәйгамбәрне дә 16 мыңга бәяләгәннәр. Хәтта ул кизгolna басып, мин шул кадәр шибәр, моның бәясен беркем дә түли алмас дип шул кадәр күферлек кылгач, аны агалары 16 мыңга сатып җибәргәннәр. Менә син әле зур бәя 400 сум бүгенге заманда уларга 2 пачка сигарет булачак кисәк. С пивком пойдет. Юк, пиво эчмим. Нәрсә эчәсең? Менме? Коньяк. Иң яратканым шампанский. Салкын шампанский менә стелга куйгач, тирелеп менә суагып пешкән шампанский. Иң яратканым шул. Аннан соң коньяк. Гомумән менә әйтәләр бит, бу дөньяда, аеруча яшь чакта, бүтән кулланып каралга мөмкин булган әйберләрне кулланып карарга кирәк ул. Ичемлекләр, шул ук надо в жизни все попробовать дисең. Мен аны күп әйткәннәр, миңа шулай әйткәннәр, не, Рафис, в жизни надо все попробовать. Мен начните со своего говна дим мен анда кешеләргә. Попробуйте. Юк, бөтен нәрсәдән не надо попробовать. Нәрсә татып караганың? Тәмәке? Тәмәке инде мин. Шампан шәрабы? Шампан. Теге наркотик кулланганым юк, точно әйтәм. Хәтта тәкъдим иткәннәр дә бар. Юк.
андай бір кулланганым жок. Нәрсе белмейм. Мындай ишемлеклерден ишенмей темеки тартам. Тагы нәрсе дейм. Ашый торган небиремне ашыйм. Синең белән без чараларда гел кисешәбез. Мен инде бер чара булса, ул мәдәни чара булса, мәдәм монда 100% атаказ булачак, әйме? Мен ал чаралар өчен түлиләр, чөнки мен аны эшлим, әйме? Чөнки мен яңалыгын язам, нәрсәсен төшерәм. Сиңа менә шунда килгән өчен түлиләрме? О, түләсәләр бик әйбәт булыр иде. Юк, бер тиен түләмиләр. Бушка. Демәк, син инде рухи яктан байыр өчен күбрәк барасың анда. Үземә кызык булса барам. Тәкъдим җибәрәләр, WhatsApp'та язалар, шундай көнне шундай чара. Мен аны обязательно ул бит инде ул язганнан түгел, интернетта кирип карыйм, нәрсәдән гыбарәт бу. Нәрсә турында сүз барачак, кемнәр булачак нәрсә. Әгәр миңа кызык булса, менә булай язылганның где-то бер ишне язсалар, шуның берсенә барам. Икесе обязательно сызылып төшеп кала. Бөтенесенә барып, кызык булмаса бармыйм. Акча көйсә бөтенесенә йөрер идем. Кемдер моны язып куялар? Язсыннар. Рәфис киләсе килсә, атаказны күрәселәр килсә, акча түләләр. Акчасызлыктан тилмергән чакларың булдымы? Юк, гомеремдә дә акчасыз. Бер кайчанда тилмәдем. Студент чакларымы? Студент чакларымда да акчасыз тилмәдем. Моның өчен беләсеңме, акчага карашың нинди бит? Күпме акчаң булса, син тилмермисең, һәм күпме акчаң булса тилмерәсең. Шуны уйларга кирәк. Ә син өчен акча ул ирекме, яисә инде ниндидер бер базовый шундый фундаменталь ихтыяҗларны тәэмин итү чарасымы? Акча тәмәк алу чарасы. Все. Менә шмотки алырга акча. Ә былай мин акчага теге ничек диләр әле? Теге идол рәвешендә карам. Акчам бетә нишләми икән дип булгалады. Бер атна буе бер тисездә утырганым бар. Но аның турында уйлаганым юк. Минем акчам юк, нишләми икән, кая барам икән? Нишләми икән? Бер дә уйлаганым юк. Кичкенәдән шулай идем. Менә кичкенә дип түгел инде эшли башлагач, яшь вакыттан бирле. Мин университеттан соң эшли башладым. Анда менә юк, акча бетә, бигрәк тә инде әтидән соң әни белән икәү генә тора башлагач, кызлар кияүдә бит инде вакыт акча бетә, әнинең инде шулай, ой, акча да калмады инде. Бердә курыкмам итәм, менә хәзер каян табсам итәм, бер туйга нәрсә булса килеп чыга. И обязательно бер туй инде все чара, мин бит тамада булып җирдем. Обязательно бер 15 минут туй эшләп кайтайдым. Шуңа күрә бүген көнгә кадәр бетә икән, әйтәм, хәзер каян табса нәрсә булса килеп чыгачак димем мин. Менә бүген сорасаң күп акчаң бар дип. Күп акчаң бар. Минемме? Менә хәзер янымда. Хәзер янымда сумкада 1256 сум акча бар. Менә Үзең белән акча йөртмисең? Юк. Өйдә күбрәк. Или гомумән ул хәзерге мизгелдәсең шуң хәтлек акча? Юк, миңа менә хәзерге моментта вообще акча кирәк. Мин дә таксига түләдем. Хәзер таксидан кайтам. Нишәндә 98 сум килдем соң мин. Шуңа күрә кирәк булмагач, мен аны күтәреп җирим ул акчаны. Бер заманны бар иде, Мәскәүдә торганда, үзем торган шәһәрдән Каширдан Подольскига дус кызларга бардык, кунакка. Минем сумкада ул 1 200 000 акча иде. 1 200 000 акчаны тоттым да, сумкага салдым да киттем, нәрсә бар. Буларга керде, утырдык, сөйләшәбез, әйтәбез, нәрсә акча турында сүз китте дә. Анда бер дус кыз авыр иде, инде сахарный диабет белән. Моңа дарваларга акча 60 000 акча кирәк иде. Мәйтәм хәзер сумканы ачтым да, монарга пачканы чыгарып 60 000 акчаны санадым да бирдем. Мен әйтәм 60 000 акча сиңа әйтәм. Ал. Мин сиңа кайтарам дип кайтарасың әйтәм. Шул вакытта сумкаңда шулай акча йөртәсеңме дип. Бик гаҗәпләнгән иде шунда шул вакытта ул кешеләр. Мәйтәм әйе, курыкмыйсыңмы дип, курыкмыйм әйтәм. Димәк, ул вакытта син күбрәк акча эшләгән? Ну, ул вакытта ис алайдым бит без. Шуңа күрә акча бар иде, ис алайдык, шуңа күрә. Хәзер минем мындай проблем юк. Бәлки ис алырга тырышсам, хәзердә шул кадәр акча җыйган булыр идем бәлки. Но миңа кирәк түгел. Шуңа күрә акчаның кайсы вакытта бик күп вакыты табыла, иң әз вакытта мин ага акчам күп дип тә сөенмим, акчам бетә дип тә киенмим. Әйт әле, харумамбуру нәрсә ул? Еле-еле әйттем. Нәрсә ул? Харумамбуру? Менә русча сөйләшергә өйрәнергә кирәк инде. Сезгә татарча, шуңа күрә русча сүзләр әйтергә уңайсызрак сезгә шулай бит. Русча сүзгә шуңа? Бу русча сүзгә шама, но аны ногу сыйлыжыклы бит харумамбуру дип. Шуң бию инде. Моның бию. Сен тәкъдим иттең Инстаграмда. Мин тәкъдим итмәдем, мин флешмобта катнашкан идем. Данир Сабировның флешмобы иде ул. И шунда сиңа халык әйтте, карт башың белән былай сикереп йөрү килешми. Синең белән мондый кешеләргә гомумән мөнәсәбәтең ничек? Битараф.
Сендер кысаларга кирте бит алар. Тырыша. Кертелер, үзләре көк булырга тырышалар. Чөнки менен көк булдыра алмады, күндәшеп дип уйлыйм, минеңә түгел, бүтән блогерларында менә һәрберегезнең Инстаграмысы бар, сезгә дә язалар бит инде. Чөнки һәрбер кеше үзе эшли алмаганда, үзе менә синең кебек, минем кебек бүтән блогер кебек була алмаганда, ул аны үзе кебек иттерергә тырыша. Аска стрий. Аска стрие, менә әйтәләр бит, ник шилектәге кыслалар бер кайчан да чыга алмый. Алар бер-берсенә эләгәләр дә, бер-бер генә чыксалар, алар бөтен чыгып бит аннан. Берсенә-берсе эләккәч, аны аска төшерәләр дә бетте китте. Безнең халыкта күбесе шулай. Сине теләсә инде сүз белән әйтеп, мин аларны укыйм, аларга мен лайк та куям әле, мин сине укыдым, күрдем дигән фирмада, дигән мин сиңа игътибар иттем дип. Бер кайчан да җавап биргәнем юк. Бу бит провокация. Хейтерларга син нейтраль. Мин битараф, нейтраль, мин гомумән битараф. Алар бит мине провокациягә чакыралар. Бу җавап бирсен дә, миңа таңа җавап бир. Бездә бит бар, әнә Инстаграмга чыгып, текрәгә чәчеп, хейтерларга нәрсәдер исполнить итәләр, доказывать итәләр. Мин плевал на тебя димен дә, мин киттем дә бар. Минем кеше күргәнем дә юк. Аны бит рәсем дә, исем нинди Лил 250 АУ дигән, әллә кем ул? Бу катимәс асос чыга. Шуңа димен дә, пошла ты на димен дә, әйтеп торган нәрсә икән, менә шул. Или пошел ты. Гомумән андай бер бу менә беләсеңме, Инстаграмчик диге блогер булганнан түгел, бу менә тамада вакытта шуңа әйтте. Тамада вакытында да мен бит инде менә ничәдә укырга кирдем әле мин, 20-дә 24-тә укып бетердем. Менә шуннан соң бит инде мин гел кешеләр белән эшлим. Баштан редакциядә эшләдем, үзебезнең район газетасында. Аннан соң күп тә эшләмәдем. Чуваш университетының филиалында эшли башладым, директор ярдәмчесе булып. Шуңа күрә гел, аннан соң да кафеларда администратор булып эшләдем. Мәскәүдә издательство. Анда да гел кешеләр белән аралаша туры килгәч, теге Инстаграм түгел, дөньяда да шул хейтерлар бит инде. Шуңа күрә мин аларга беләсеңме мин ничек дим. Ул бит мине усалландырырга тырыша бит инде. Хочет бесить. Ә мин наоборот аны бешу. Синнән Теге кайнап буын кайнасын димин дә мин көлеп йөрим. Синнән балаларың, хатының бармы дигәч, син Алла сакласын дисең. Әйе. Нишә? Кирәк түгел, мин 8-нче класста, 8-нче класста да инде шул 13-14 яшында үземә сүз бирдем. Бер нинди семья, бер нинди гаилә, бер нинди бала. Син гаиләң булмаячак бер кайчан. Бер кайчанда. Ул минем 8-нче класста үземә сүз биргән бар. Берсе никакой семьи, и я обязательно буду жить в Москве. Кайдан чыга аланың бит сәбәбе булып тышкандыр. Бөтен сәбәпләрен сиңа сөйләп утырам, җанки, аның өчен бөтен теге архивны күтәргә туры киләчәк. Шуңа сер булып калсын. Архив калыбыз әйләнеп кайтабыз. Бәлки кайчанда бер сәгать кайтырбыз. Картайгач пенсияга чыкканда там бер интервью алырсың, үлем алдында. Менә бу картайгач син куркмыйсыңмы? Әйтәр бит инде теге авыр вакытта суап килеп бирүче булмас дип. Мин яныма чиләк белән су куеп ятырмын ул вакытта. Шүмеш белән. Шүмеш белән мен дә кашык белән нәрсә булса, бәлки башымны тыгып эчәрмен. Аннан соң җан кисәккәнә 10 бала үстергәннәр дә бер тамчы сусыз үлеп китүче дә байтак бу дөньяда дәхира. Шуңа күрә син бала үстердең дә син авызыңа кайчанда су салалар дип өметләнә, ул бик тә ялгыш шул. Бәлки син сусыз тилмәр бүләрсең әле дигән нәрсә дә бар. Сиңа мин Аллага шөкер исән сау бүгенге көндә инде. Алхамдулиллахи раббил аламин. Ә ул оныклар көтмәйме? Аның 5 оногы. Сеңелне. Сеңелләремнең балалары бар. Әни мине, без әни белән беләсең, мен аннан минем подписчиклар сөйн нигә нигезне Катюша дип әйтәсез, ачуланмыйм теге юк. Менә 3 бала арасында икесе кызлар бит, миннән соң кала. Без әни белән шул кадәр тыгыз, без дуслар, теге подружкалар дисәң тагын инде кешеләр чыганлар. Без әни мине бер кайчанда шулай ник эшләдең инде, ник булай итәсең дип бер кайчанда критика бирмәде. Ну кичкә вакытта әйткәндер инде, ул мәктәптә укганда. Менә аннан соң теге самостоятельный тормышка чыккач, үз башың булгач инде, менә армиядан соң бигрәк тә, мин 18 яшында кайттым да, бер атнан соң иншаллах киттем укырга керергә армиядан соң. Шуңа күрә мин бер кайчанда булай тигеләйт, ник анда бардың, ник ул кеше белән йөрисең dik. Шуңа күрә мин бер кайчан единственный безнең әтибәнең сүзе, артыгыздан сүз кайтмасын, битне кызартмагыз. Шуңа күрә минем әни бер кайчанда ник алай эшлисең, ник булай иттең, ансы кирәк, монсы кирәк, бер кайчанда әйткән безнең әни. Biz oturabız, yaşarız, kengəşləsəbіз, şunu işlərik, bunu işlərik, birgə тұрған vaqtda. Hazır da biz şoltaqatsak 2-3 saat yaşarız, yəni bütün oğulunu şeyinіп шығabız, bütün kişini. Еш қайтасың mı? Yok. Vaqt yok. Qaytırga yaratmındır belki. Просто qayttuğun oğulға bir siyrekkene qaytam. Anlarsın biz kübrək indi singillerimdə Rəmziyədə şuraşabız. Min qaytam bu yaqda, 2 yaqdan. Biz anda kübrək şuraşabız anda tözdə həm 202 yaqanlarsın, 1-2 gündən soң kitəbiz. Oğula qaytıb, nek deysən, oğulға min günə qaytsam, Rəmziyə qaytalım, yanın işi bik tığız, o bik cavablı işləşli, şuna görə onlarda jeyilib yatıb bizə köngülürək. Tuğan negіз yaxınaraq durmuşsun var? Yok.
Мен андай бик күпләрдә шулай бит инде тугандан китсәм, мен туган ягымны сагынып, йортымны сагынып яшим, тегеләй булай фәлән фәсмәтән. Ну, ки чурт нәрсәсе сагынасың, син просто син сайламаган бит шуны туарга дип. Әгәрдә мин туганча миндә шундый сайлау мөмкинлеге булса, мен бөтенләй башка җирдә туган бер идем, сайлаган бер идем, глобусны тәгәрәтеп. Шулай юк, минем андай нәрсәм юк, туган нигез, туган йортым дип. Минем йортым, менә миңа кайда мой дом там, где мне хорошо. Мен русча әйтергә җиңелрәк просто. Оңайлы рәхәт булган җирдә син йөрт. Әйе, минем күңелем кайда тыныч, шунда минем йортым. Балачак травмаларың бармы? Юк. Берәү дә юк. Бәлки теге гипнозга биреп, психолог белән кайда тепкә китеп барсаң инде бораулап, бәлки нәрсә булса бардыр. Ладно, бөтен төрле кыйнылар иң бәлки чыкты. Бик дөрес эшләгәннәр, ныграк, әле җитмәгән дә азрак та булган. Кайш белән? Кулган нәрсәләргә Нәрсәләр өчен? тупой булган өчен. Эшләмәгән өчен кире бит мин. Менә эшлә дип торсалар, менә киресен эшлисе килеп тора. Эшләмә дисәләр шунда идем мин. Ләкин син аларга рәхмәтле. Мин шиксез. Чөнки әгәр дә шулай минем әти мәрхүм урны җумакта булсын, җомга көне алдыннан. Әгәр дә шул кыйнап, менә шулай аңлатып, кыйнап дип инде сәбәпсез теге тугамалга кыйнамаган. Кыйнау дигәннән дә бит инде үтереп салып канга батырып та килгән. Шул суккан да җибәргән инде сине. Кыйнап дип инде йөрәк сөнеп теге настоящий ирләр арасында булган сугыш белән сине теге канга батырып сукмаган. Шул бер сугып җибәргән, яки суккандыр инде. Но менә өйрәтүләренә рәхмәт. Шуны әтигә була, мин бик күп эшләрне эшли беләм. Мин единственный машина гына йөртә белмим. Мен пышкыда кайры беләм, балта кайры беләм, бүрәнәт җуны беләм, мин бура сала беләм. Менә санарга инде бик зак, шуңа күрә әтигә бик рәхмәтле. Бүген синең менә ничек бар шундый булуыңда әтиәнеңнең өлеше зур. Син шулай саныйсыңмы? Юк, санамайм. Әти ишән булган булса, мине вообще не поддержал бу. Блогер булу менә булай. Инстаграмда сөйләп йөрүләрен әйтүләр. Ул консерватор инде. Әйе, консерватор. Совет чорында үскән. Совет чорында кеше ул, әйе. Минем үземдә дә бераз советный воспитание тәрбиясе бар инде. Әти, наверное, нитмәс иде. Но дип уйлыйм, аны икенчектән карыйм да әти инде аннарсын. Үзе дә бик мәзәкчән кеше, менә мәзәклек, юморлык ягы безнең әтидән. Бәлки кабул иткән булса, бер күпмедер аңламыйча торып, аннан соң аңлатып, нитеп күрсәтеп бирсәң, бәлки аңлаган да булыр иде. Юк, минем мондый атаказ булуымда минем күбрәк Карнеги роль уйнагандыр. Минем китапларын укыган студент вакытта минем китапларын Дейл Карнеги, минем китапларын бик күп укыдым. Психология фән яратам укыганда. Психология мен бер кашында экзамен зачет биргән булмады. Аның бер китабы бар иде, как оказывать влияние на людей и завоевывать друзей дигән миндә укыган бар иде. Аның менә шушы ысулларын, анда черная риторика, белая риторика на тормышта кулланасыңмы? Самый лучший способ расположить человека — это лесть. Мен аны гомер буе кулланам, студент вакыттан иткән идем, менә кулланам. Вот аннарсан менә бит без кешегә керәбез бит инде, ничек әңгәмә кору башлануыңнан. Кешегә син комплимент ясале. Сиңа моментта эреп хатын-кызлар булса күбрәк тә, ирләр дә шулай. Син уже располагаешь. Лесть. Син күзең матур бит, вообще миңа шый. Юк, миңа не действует ул. Юк. Син барьер? Барьер менә шолт итеп. Ничек сине үзгән каратырга була? Берничә дә булмый. Әгәр мин теләмәсәм, берничә дә булмый. Син беренче күрдән булмый. Мәсәлән, менә бу кешән һаман мен сөйләшергә була. Әйе. Беренче күрдән. Ике сүз сөйләшү белән мин уже могу. Мин белән булам сөйләшергә? Сөйләшәбез бит менә уже күпме була. Ничего. Түләсәң тагын да рәхәтләп сөйләшәбез, но түләмисең зараза. Шуңа күрә кешегә ике сүздән соң мин уже аңлыйм, я рәхмәт дим дә борылып китеп, икенче ел минем кешем просто исән дип кенте. Ә кайсы кешегә менә беренче мәртәбә танышасың, уже ничә сәгать рәхәтләнеп сөйләшеп була. Ә мине бәлки буладыр да, мин теге үзем шулай привык, что мин сайласам була. Синең бу авыр темадыр индеме? Синең 1-2 ел элек син якын кешеңне югалттың. Әйе. Ничәнче ел иде ул? 19-нчы ел, 18 декабрь. Менә бу кешенең кем булуын син халыкка кайчан әйтәчәксең? Кирәк мо халыкка? Кирәк. Син халык сорасыннар, бөтен сораган әйберне, син бөтен сораган әйберне бирәсеңме? Менә мин сиңа сорап бирмәм. Юк, бирмисең бит. Юк, аның кем бу кирәк түгел, тем более халык. Ләкин бик якын кеше иде. Бик якын. Ул бит үлгән, аның кем булуы вообще бер кемгә дә кирәк түгел. Ул бит минеке генә. Мин үзем теләгән әйберләрне бөтен син Инстаграмда чыгарам. Ә бу белергә кирәкле бер түгел. Ничек үлде ул? Ничек шулай килеп чыкты? Мен дә белмим кеше.
Күтмәгәндә түгел инде, юк, 8 ай без рак белән ниттек, яттык. 8 ай йөрдек, бәлки үтәр, булыр дип, но инде үтәр түгел, 4-нче стадия уже. Шулай. Рак, лимфоузлов. Һәм аның әйткән соңгы сүзләрен хәтерлисеңме? Хәтерлим. Нәрсә ди? Мне так хорошо, дейді. Если бы ты знал, как мне хорошо, дейді. Бұрып яткыздым да мен аны, оң якка яткызалы, дейді. Метем сен оң якка ятырға оңайсыз бет, метем неудобно, метем на правой стороне, ты же всегда налево. Нет, я хочу на правой стороне спать, deyip, яткыздым да баш астына мендер қойдым, қол астына мен күшоқлап ятырға там бір мендер бердім. Метем тебе удобно, метем. Да, мне удобно, мне очень хорошо, дейді де. Ладно, дейді де, мен қораудияндан мен істелемна жеткенше жаны шыққан еді. Мен істелемна келіп отырдым башымда шынды сөктім, метем өлді бет бұл. Секіріп тұрып, мен бұлай әйлендіріп те жібердім, өлген еді. Мен жеңел өлім, но бұлай бір-бірді ортмады. Менің аннан орта, рак бетінде шындай бір, мен шынды күтіп тұра дедім, әти рак білен өлгеш, мен әтейіне просто білен морфий білен не бен әткен. Бұл шырақта, андай түнді де бейге біткен шықлайды, міне сыңғы 3 түндеген айықламадық. Бітін андайында уже өлім үстіне басқан едінде. 3 түндеген айықламадық, 3-ші түннен соң едан нарсын кешмен өлді. Үміт бар бір үзілмей. Шулайдар енді, өлем деп дейтмәді, бәк елешмәді, андай темаға сөйлешмәдік те біз бір қашанда. Мен өлем, сен өлесің деп, все хорошо, все, Рома, все будет хорошо дейді. Шуңа көре, нешек деймінде. Жеңгел өлем, бек тынышқана. Сен яратқан кіші деме? Әлбәтте. Мен яратман кішімді 8 ай қолымда күтер беремеменде. Сенің Мәскәуден мында көшініп қайтуыңның сәбебі шул бит? Әйе. Аны бітің кіші коронавирусты ойлаған еді. Коронавирустан қошып қайттың ма деп, yok. Просто анда невыносимо тұрға шуңа көре мен или Питер, или Казан еді сайлау. Сен болған үйіңді сатып, ол сенің еді ме? Ол дейді тұра, сатмаған ол. Бітік шаңы саттың еді, yok, сатмаған. Бізнеке. Шул елен кіші білен өткізім. Әйе. Бізнеке ол, тұра, сатмаған, өз орында тұра. Мен любой уақыт балып кіреді менді. Ондағы бүтіне бір, ол кіші тұрында сені қатырлетейін. Әйе, шулай бетінде міне. О бетінде, шунда бетінде ешеген, ол нәрсе деген. Олай біріне біз 2 күн әсады ол, 4 қол ғана, шуңа күлі бет нәрсе қатырлеті. Но әлбәтті ауыр енді ол, шуңа күлі мен әданда барырға, как бы, не решаюсь. Сіз бет ол үйіне өзегіз түзедіңіз? Әйе. Өз қолдарың? 2 күн әйе. Сен қолдан бет түзуші? 2 артынаға 2 үзбәк келген еді. Просто іске көтерге ауыр еді, ол мен шуңа күлі 2 үзбәк келген еді. Түзуші түгіл мен, но түзерге яратам. Мен планировать яратам, распланировка, дизайн. Менә шуннансың, сенің йөрәгеңне деген неме бүтән кеше вот яулап ала алдымы? Yok. Болмайды ол. Бұл өткен белән яшәү түгелме? Хатирәләр. Өткен белән яшәү. Менә бит, я совсем бәхетле, ты счастлив, мы да, там когда ты был счастлив, сейчас живу на отблеске этого счастья дим. Шул бәхеткә карап кына яшим мин. Yok. Шуннан соң синең грустный блогер деген әйберләр чыкты Инстаграмда. Ансы мен язмам, аны бір подписчицам туган көнә котлап җибәргән иде. Юморист с грустными глазами, философ с коротким слогом дип кытслаган иде. Бик шат да шуңа кергән куйдым. Бу мен уйлап чыгарган әйбер түгел. Моны подписчикларым язган әйбер. Син гадәттә әйтәсең, яңа елны бер үзең генә күптән каршылыйм инде дип, әйме? На самом деле бит инде алай түгел шундыкта. Син бит ул кеше исән булганда гына каршылыйм. Анда да без 2 генә бит. Ну, үзең генә каршылау түгел. Үзең генә дип инде ул әлбәттә, монда бит без нидә диге зур компания белән дәррәү китеп, без 2 генә каршылыйдык. Кичкенә генә менә журналист түлек куеп, бидәнгә утырып, шулай каршылыйдык. Аңа чакта мен аның белән яши башлаганчы да бер үзем каршылыйм. Шулай әйбәт. Яңа елда шампан шәрабы чыгарып куеп. Әлбәттә, мен шампан шәрабы куям. Җиләк җимешләр. Үзем яраткан әфлисун куям, яшел виноград. Менә шушы яңа елда, соңгы елларда үзең генә каршылыйсың, әйме? Аны искә төшерәсеңме? Мен 24 сәгать бер искә төшереп утырам. Мен син белән сөйләшеп утырам телем белән, аның белән күңелем белән сөйләшеп утырам. Аның белән сөйләшәсеңме? Кертенне? Кешеләр бит инде кичә әйткәндә догау күп яталардыр, күп кеше бит инде. Мен кичә аның белән сөйләшеп. Метем день прошел, все хорошо, метем. Туда сходил, сюда сходил, метем это сделал, то сделал, метем. Нәрсәләр дисең? Менә шушларны дисең? Менә бит кино буе бегән нәрсә булган, шуның барсын да сөйлим. Хәтта аны күреп тә тора инде, вообще-то видит. Мен ага бөтен сөйлим. Аннан инде мен ага дәвәтләпкән, иди к свету, иди туда, где тепло, метем. Аны кайтарыр өчен нәрсәңне бирергә дисең? Тормышымны, җанымны. Бөтен нәрсә булганын барсын да бирергә риза.
Оғынайында болсын. Ул гына булсын. Бүтән бернәрсә кирәкми. Гомумән дөньяда мәхәббәт бармы? Бар. Бар. Ничек аңлыйсың бит мәхәббәтне? Бу кеше белән сезнең мәхәббәт. Минем мәхәббәтем менә әгәр шунда җаның бир дигән булса, бер үләмчә җанны биреп аңа калдырырга була. Ә ничек син ул кешене күрсәтмәдең гомумән халыкка? Нигә күрсәтергә? Син теге личный шәхси Мен бит личный тормышым, күп блогерлар личный тормышымны күрсәтер теге Инстаграмда минем фәлсәфәм. Күбрәк минем дөньяга карашым, анда минем шәхси тормышым нигә кирәк? Мин гомумән шәхси тормышын, балаларын күрсәткән ниләргә теге бик яратып бетермәгән. Һәм алдан карамыйм да дөресен Ул әйткән. 1 елга якын авырткан иде. 8 ай. Ну 1 елга якын. Нәй? Син һәр көнне бүген аның соңгы көне булмас микән дип уйлаган инде. Юк, соңгы көне дип уйлау бер ай гына булды. Соңгы Ноябрьдә генә шайттым. Табиблар нәрсә диде? Табиблар до Нового года не доживете диделәр. Операция сар до мая доживете диделәр, шуңа күрә операция сатып тормадым я. Операция сам бит инде сырхауланып, итеп, киселеп, тапалып зачем? Неде 4 ай өчен. Былай да авырткан кеше, тагында. Былай да авырткан кеше бит 75 килодан 30 килога калган кеше. Зачем? Ничек син дә каян кешеләр табайың син? Син ул вакытта туры эфирда бик еш үткәрәйин. Елмаеп туры эфирда чыккан. Чөнки менә бу тапшырыгны күп кешеләр карар инде, әгәр дә Алла язмасын тормышта шундый кеше шундый очрак булса, ширләр янында гомумән ширләргә ярамый. Булды. Андыйлар янында гомумән жизнерадостный, елмаерга, шатланырга, гел позитив булырга кирәк. Әлбәттә, ул бит инде безнең мен бер вакытны туктаттым, вообще Инстаграмда алып ташларга тыңлайдым ди. Потому что бернинди теләк юк, эмоция юк бит инде гел. Менә шуны уйлап йөрисең. А почему ты забросил? Почему тебе прямых эфиров? Почему тебя нет? Я не хочу пока. Он, значит, из-за меня. Давай, продолжаем, работаем, действуем. Ну, шундыра кишиди. Шунасы имитатындым. Не, метем. Анасы митен шундай случай булгач, интернетта андай ниләрне ачып укыйсың битем, как надо сесть. Мин шуңа күрәнә бердә күп менә елаучан булсам да, менә күз яшемне күрсәтмәм бер кайчан да. Һаман да елмаеп, ночью метем. Давай, встали. Покушаем, сейчас это сделаем, то сделаем, убраться надо, туда надо, сюда надо, что это, менә ти көндәлек ничек яшәгән шундый формада. Син аның белән булганда эшләми башладыңмы? Юк, юк, менә шул майда чыктым инде мен эштән, сирли башлагач. Майда эшкә бардым да уволить иттем. Чөнки ул бит 2 атна эчендә 40 килоны ташлады. Ничек шулай була? Менә рак, шундый була. Юк, миндә дә терактан үлде. Кемнеке ничек, менә кисәк кенә ташламады ул. Менә син ничек инде күз алдыңда сау сайрак. Күз алдымда түгел, мен 19 елны киткән идем, менә Казанга киттем КВНга. КВНга киттем, монда КВНда братна тордым, аннан братна әле мин тагын Әлмәткә бардым, сеңелләремә Азнакайга, Шаллыга, аннан соң әнинең туган көнне авылга кайтып киттем. Шуннан соң братна соң кайттым да мин мен калдырган 75 кило кеше, менә шундый ябык кына скелет мине каршы алды. Беренче Икатнада. Иң беренче әйткән сүзем метамутия онкология дидем сразу. Ә ул белмиде ул вакытта. Ну, юк. Метамутия, наверное, онкология, надо анализ сдать. Еш ел идең ул вакытта. Ничә идеме? Еш ел идең ул вакытта. Минме? Аңа күрсәтмичә. Баштан инде минем шок, как так можно за 2 недели. Аннан соң инде больницада шул анализлар бергәч, анда инде анализ ниләр бөтенесе гемоглобин, тестостерон, ниләр бөтенесе по нулям, по низким показателям. Юк, анда да минем бар иде, әйтәм, все образуется, нәрсә бит булачак, орта ел. Но где-то аннан соң инде августта мен уже начал сдавать. Потому что уже көрүп торам, все. Ул сизәйдән. Минем җылаганны күрмәйде бер кашында. Әле әйткәндә дә, мен әйткәндә, ладно, әйтәм. Успокойся. Әйтәм, не, җәлләтмә, әйтәм, все равно не пожалею. Дип, мен уже күңелен күтәрәдем диге. Мен сине хискә бирәм. Әйтәм, ладно, да, әйтәм, картошку надо копать, тегендә гвоздь надо забить. Без бит дибен торгач, әйтәм, не надо, заводи машину, поехали дигән булып. Әйтәм, мен инде аны тиге, анарга бирелеп, аны инде мискиннән утырмады. Ә хәзер аны сагынып елыйсыңмы? Әлбәттә. Искә төшкән сайын. Атнаганча тапты мәсәлән. Миллионда бер ескат, энем. Менә үземә калганда рәхәтләнеп җылыйм. Җылыйсың килмәгәндә дә күз яшь ага. Аның стилдә шул куйган фотографиясе тора. Телефонда да тора. Синең белән булган бер фотосында синең язылучың микән инде ул, әйме?
Хатынша деп жазып қойған. Yazılışımdır, потому что benim Instagram'da koygan, менің комментарийini бар yazılışlar гына яза алалар. Жоқ. Сенің Инстаграмдағы фото түгел. Ол бүтен кіші белән түшкән фото. Но менің сәкифәдәдер бит инде. Юк. Бүтән кешенекинде. Бүтән кеше сәкифәсендә. Ну, бәлки булыр булды. Сен анда кигәнең пуховик, кигәнең о кыш көне ул, былтыр гына төшкән фото ул. Сен анда пуховик кигәнсең, Хамиданы теге, мен аны гафу инде әйтәм, теге эт койрыгы дип атый мине чыгып тора бит, моны ясакәләр. Юеш теге. Юешенсә, юеш психи килә торган. Шундый бер куртка кигәнсең, име? Бу хатынша кебек басып тора дигән берсе. Менә андый кешеләргә ничек карыйсың син? Битараф? Һәм ничә бала шулай атый? Ну, бит инде, ана курткасы инде булды ки, карай, мен хатırlayamsın. Ярар, излеп утырмай, ха вакыт тута. Истабал. Şeyde şes kiletin böyle, şeste kile başta 7 yaş otura. Ярар. Ne? Ну, belki аны нәрсәсе курткасы хатын кызыныкы булгандыр. Минем курткам, менде андай куртка юк үземдә хәтта. Уйнап кына, әле менә күптән түгел Рәмзиянең пальтосы бенде куйган сторис, күрдеңме сен юк? Уланы кыйдымы? Рәмзиянең пальтосы олай. Ну, без бит шулай, теге Инстаграмда күренмәйбез, без әллә ниләр кыланабыз, нидә, теге шутка, мутка белән. Шуңа күрә, бердә исем китмәйме, теләсәс, мин булмаганда атып үтер Сәрдар Риза. Миңа кагылмаса, минем янда булыр, теләсә җирсенә. Бәлки менә синең үз-үзеңне тотышың да шундый. Бәлки шулайдыр. Мен ничек дим инде. Бәлки кимгәдер ошамыйдыр, әлбәттә. Юк, бездә бит татарларда консерваторлар өчен татарлар. Бездә бит секс турында сөйләшмиләр бер кайчан. Секс юк бит инде ул. Бездә секс, без бит ничектер секс нәтиҗәсендә туган кеше, без бит күктән төшерәбез, шуап килеп Балчыктан ясалган бит без. куялар бит. Әнчә балай. Әдәп бит инде. Әдәп, дин. Шулай күчте бит инде. Шулайдыр. Менә син хәл инде үзең генә физик ихтыяҗлар була бит инде кешенең, физиологик яктан. Син үзең ничек канәгатьләндерәсең? Или кирәк түгелме бу сиңа? Или син спектакльләргә барып карап кайттың да оргазм аласыңмы шунда? Хәзер менә бу кеше үлгәннән соң танышырсыз, ничектер ул миңа вообще кирәк түгел кебек. Мен аны уйлаганым да юк, миңа кирәк тә түгел. Дөресен әйткәндә, Һәм ул функциясе үлде аксаң менә монда. Янып бетте миндә нәрсәне, бетәрек сүндем, зарядкасы бетте мен шунда. Шулайдыр? Һәм син 100% әйтә аласың, бөтен андый кеше табылмый. Юк. Юк. Бу бит инде гомер ахырына хәтле үзеңне җәзалау. Мин җәзаламын бит аны, значит, святые небеса язалый. Ул кеше миңа калса теләмәсә син үзеңне генә яшәү. Ну, менә бит инде SMS та язмый, хат та язмый, звонить та итми, аны теләгән теләмәгән мин белмим җан кисәгем. Теләмәгән әйбер нишләп булмый бит. Син күрәзә эшләргә барган юкмы? Юк, мен андый әйбергә вообще ышанмыйм да. Син андый әйбергә ышанмыйсың? Юк. Бер бишне. Шарлатаннар бит алар. Имәши җинем синән. Юк, гомумән юк. Бөтенләй юк. Син Аллаһ Тәгаләгә ышанасың? Атеист түгел? Ну, атеист юк, мин именно бәрелеп, соғылып теге фанатичен түгел, но әнә тегендә өстә безне карап торучы нәрсәдер бардыр димем мин. Нидер, именно Аллаһ демәсәм дә илаһи зат. Ниндидер бер көч. Ниндидер көч, бәлки энергиядер, бәлки биш күзле бер җан ияседер дигән кебек 49 куллы. Ну нәрсәдер өстә бар инде ул. Ну, чөнки мин үзем менә әгәр дә ул теге як дөнья булмаса, бу үлгән кеше төшкә кермәс иде мин. Менә үлде дә, бетеп сүнер идем. Хәтта янудан туктаган лампочкадан да бит нәрсәләр кала. Шуңа күрә мин менә бу кешеләрдән сынды нинди жан дигәндә эфемерное состояние кем ничә вакыт инде. Шул бардыр димен. Шуңа күрә теге егылып китеп именно бер дингә генә, бер Аллаһка түгел, диннәр бит бик күп. Шуңа күрә минем отношением ниндидер илаһи зат бар истә. Значит, безне карап торучы дигән кебек. Безнең татар халкының консерватор булуын әйтеп үттек. Һәм татарлар синең кебек һәм минем кебек кешеләрне ул тегеп кабул итеп бетерми, чөнки без ниндидер бүгенге сулышка ниндидер заманчалык, ниндидер үзенчәлек кертергә тырышабыз. Без карыйбыз чит илдә ничек, мәсәлән, шушындай юк тапшырулар бара. Без карыйбыз русларда шундый юк тапшыру бара, ләкин рус әйткәндә ул бездә не заходит. Бездә дуть не заходит татарларда. Татар дуйда, мәсәлән, мин үземне ха татар дуйда дип әйтәм икән, мине 3 харфка җибәрәләр. Көтүгә ошамаганны беркем дә яратмый. Минем үземдә менә статного чувства нет. Кеше кара кием кия башласа, аңа ярып кара кием кием. Именно шул вакытта акны киясем килә. Менә уң якка барсалар, мин обязательно борылып китеп сулга атлап китәм инде мин. Әйе.
не дейді, бұл Инстаграмнан қарағанда да, не гифлар өткермейсіз, не бітін кіші өткере, мен өткересің күйі. Мен айырылып тұрам шығын бен, мен бір қойшанда реклама алмайым, бір кімнен де мен реклама ясайды, мен бір тен ақша төлгенім бір блогерға да. Гиф өткен, шоңа тұрмышта да кішіден айырыласым келе. Обязательно нәсіпсі да бір әттеге. Бір таныш бар енді менің Қазандамында, клоунады дегенде, клоун бетсенде. Таңшы сары құрткенге шалбардан киіп шықмайды, мен сені орамда үйрей алмай бітін кіші бізге қарайды. Шоңа аның бәрін шыға болса, мен нормальный киініп шығам рамға. Шонда күнлерімде бола мен. Нормальный деге шалбар күлмек кенек киіп шығам мен. Сары сұңқыны да тұтмайды, сары ашкелеріне да киме, мені бұл әйбірлеріне де тақма, қолыңа нормальный да, мен сені орамда ереге ұялам. Ол ұяла? Ұяла. Ол сені гей деп ойлар деп ұялам? Просто ол мейбесім. Не формат? Неформал да теге танышты хипстер дейді ол. Қазанда да хипстерлар жоқ дейді, сені көп киініші жоқ дейді. Ана мен мақсус өшті әлі бір уақытына Бауманнан тұтынып, набережный Кремлевский қая түштім. Көп менем көп киінген, мене сарыдан киінген, мене көрсетіп бередім. Жоқ енді алар бетін ешлер, метем ешлер болса да бетін киінген. Біздің халық дұрсіне көбірек қабыл етелмейді. Дейші, әлі бейді еткенлерді бір, сен бетін иллеге жетесің, не ешлер шет дейлер. Мен ешлер шет бүгел, мен өзім шет киінем. Мен яратқан киіну орнам ол second hand. Анда бір кімге шамайық, анда ол біргеней бір анда. Теге 49 штук елеп қойма, ана 58 күлмек бір түсілені. Біздің халық қабыл етмейді, шоңа көре Тәлі сөздер бен yazılар енді, әлі сөйіп тезалар. Сен ағын орда 49 тұлай ма? Әйе. Нашу шығын бір ішінде Yazып қояды, сенен подарок. 12-ші ғын бар? 12-ші ғын бар. Шу шығын бір ішінде иңнық өкінген әйбірім бар ма? Келдірмәді, мен өмірде бір нәрсе өкінмейм. Өтті кетті, бітті ұнытылды. Өтті, мен өкінмейм бір нәрсеге де. Кішілер айтам, өкінмәңіз, өкініп нейді файдасы бар. Мен аны кейлі қойтып өзгер алсам еді, мені ені шул уақытта қойтып өзгер алсам, өкініп, өкіметті мені, білейін шул уақытта қалды бейді қойтым әлі өзгертімен. Өзгерті алмай, аны ешлемей аны. Бітті өтті кетті, өкінмейм. Сен өзің ұятсыз дейсің, бұл нәрсе үшін ала? Ұятсыз ма? Қойшын еткен бар ме аны? Гіл көршкен сайын? Шулай ма? Ол сен айтам дұрынды ме аны? Нешек мен сен ұятсыз дейсің? Бұлайған айынды, білейм, ұятсыз дейбенде, но... Әкеттік, сен сөгінерсің? Сөгінем, тортам. Ішерге можеш? Ішерге могу. Посадктерге можеш кішін? Легко и свободно, и битте ирак. Бізде татарларда яраман темаларға сөйлешесің? Сөйлешем, любой темаға сөйлешелем. Нәрсен әлі татарларға угодный болман кішілермен аралашырға алдыралам. Енді бұлайған айтам, мен мисалда кішін тұтып әйтмейм қазір. Бізде бетін нешіктер, ешлер бәңгіне, олар бәңгіне, әр бір кіші өз қалыбындағына, өз рамкасыңына ере бетінде бізде көбірек шаблон білен. Мен абсолютно насырат. Өзің ұятсыз деп айта аласың? Ұятсыз деп айта алам. Айтам бет әлі мен видеода қойған бар бет. Біз еш уақытта әлі бұл интернет-инстаграмдар жоқ еді. Көрмегенін көрердік кішін? Көрмегенін көрсет дегенде біз еш уақытта шүкір Аллаға. Әлде интернет болмады. Но мене оларға да өкенем, шоқ қадар рахат, маттыр, несегелі, безбашынны яшадық біз. Мәскеуде уақытта да мене көп уақытта безбашынны яшагенім бар. Балашаққа қайтып келер ме? Балашақта мен балашағымны сағынам, шунды тағын өтерем жоқ. Менің балашағым бәқатлы болды, әлбәтте, мен бәқатсыз деп етмейм. Темді ашадық біз. Матур киімлер кидік біз бікте. Кішіде болман киімлер, бәлкі кішіректен шойдыр. Біздің әтейінлер Мәскеуге барып, венгерский, румынский киветлерден бізге киімдер алып қойталар еді. Анда бір кім кимеге сапағилар, бұяқтан молниялы, шетеліне кебетінде. Біз бік бәқітлі яшады, еттен бет оқығағанда да бізге кін сайынан 50 тиын оқша берейді, 50 тиын оқта бік көбейді. Мен арғы вафли албашыйдым. Ең аратқан резагым вафли, кстати, етіп өтейм әлі. Шуңағы балашағыма ішлеп үстік біз әш көбейді мәктептен әті іште әне сағат колхозда бұғалтыр болып ішлері ачуд уақытлар бейрек орайды, 10-11 дегенен қойталар еттінлі. Шуңа көре қойтқан жеріңе зор список, анышларға ол жерінде әш көп бітінде мал туар, бітін нәрсені аңа қарамастан да бейк рахат балашағым менен бек көңілетті. Әті біздің қармашиді,
Күп қонақтар жыйлайды бізге, обычно менә шул ноябрь, декабрьдә сугым соялар иде, ат соялар иде, зур бәйрәм. Бер атны бер кем берничә рәхәтләнеп бәйрәм итәләр иде. Бәйрәм итү дигәндә инде монда егылып ятып ара кеше түгел. Бер көнне бер төслек қонақтар, дигән бер категория гармун белән җырлап, биеп, икенче көнне 2-3 көннән соң әтинең двоюродный апалары, сеңелләрен җыя иде үз ягыннан. Алар белән уйнап килеп, шәйләр, идәнгә түшәкләр түшәп, төне буе сөйләшеп, җырлап, менә шу балачак бик күңелле үтте безнең. Тәмле шадак дидең, син бит оста итеп ашарга да пешерәсең. Син теге тукмаш кискәнне, җәйгәнне куясың. Ул шул балачактан килдеме өйрәндеңме син? Әйе, менә әлегә бая шу әни бит инде сәгать 10-11 генә кайта. Ул кайтка әнинең кайтканын куян, көтеп утырасың, сәгать 11-дә кайтар да, нәрсәдер пешерер дә безне ашатыр дип. Юк, мин бәлки шул 10-11 яшендә мин уже полноценный кеше ашарлык ризык пешерә идем инде. Мин Рәмзия бар иде, бит инде 4 яшькә бәләкәй, ул кайт аны да кичә ашатырга кирәк, үзем дә әти, әни кайткан җиргә дә пешереп куярга кирәк. Шуңа күрә кичкенә дә мин пешерә идем. Вечный огонь янында мин һаман басып тора идем инде, мәңгелек янында. Безнең тапшыру гадиләнгәнме дип аталаймы? Дөньяда гадилек бармы? Юк. Нишә? Дөньясы шундый Алла каргаган. Шукында бит дөньясы. Электә шуканган булган инде. Гадилек бер кайда дус. Гаделсезлек белән еш очрашасың. Казанда шашканым юк хәзер, мен бит инде вообще теге Ташбака кебек неемдә генә яшим. Берсе игътибар итмичә, берсе сорамыйча бер кемнән бер кемгә берсе бирмичә дигән кебек. Бирмәүчеләр саранлык түгел, теге миннән ихтияҗ юк. Менә Казанга чаклы, теге до Казани тормышта бик күп, эштә дә, тормышта да шул ук нидә дә тормыш иткәндә дә, теге үзебез торган җирдә гаделсезлек бик күп. Каждым кибеттә дә 5 сум булса алдалап калалар бит инде җанкисә. Анда да бит урлап калалар син бер тиенгәнгә булса да. Ата казның сумкасында нәрсә? Күрәсең киләме? Килә. Карыйбыз. Кстати, меня киптән түгән сары сумка подарок иттеләр әле. Син сары яратам сугаймы? Сары куртка, сары сумка, сары алтын цвет ул. Бу бүгенге көндә инде. Шулардан башларга кирәк. Ипи дә алмыйсың әйе. Ата казның маскасы икән диделәр. Бар. Кандай кирәкмәгән белән чыкмыймы ди? Менә бу синең сумка түгел. Менә бу очки sunniy коробкасы. Бу телефон зарядкасы. Менә powerbank менә нәрсә дип атала. Бу инде иң ценный бу блогерның китабы. Анда бөтен информация, менә нәрсә сөйләргә, нинди реклам бирергә, шигырьләр, ниләр бу. Син шул язып барасың дип. Минем әйе, бөтен нәрсә менә язган, сториска куйган, галочка куям, буны сториска керттем. Менә язган, 9 сентябрь, интервью дип язып куйган синеке дә. Шул тагы нәрсә бар. Иң мөһиме кошелек. Кошелек, анда 2 банковский карточка. Бүтән әйбер. Һәм иң соңгысы, иң кызыгы провод. Бетте. Бүтән әйбер юк. Бу буш сумка. Әйе. Менә монда кермәгән, бүтән вакытта нәрсә булган мөмкин инде. Шулыгы, паспортым бар икән тан ялгыш. Бер кочында калдырдым, паспортны сумкадан сумкага келип күчерәм. Бүтән бер нәрсә булмаска булдыралар. Мен бүтән әйбер, минем иң яратмаганым авыр әйбер күтәреп йөрү. Студент вакытта да әни авылда кайтканда теге ризык бирә. Шуны 4 ел укып, бер мәртәбә күтәреп барган идем шуны. 4-нче курста туган көне үткәрергә дип кирәк ат иде. Бүтән бер кочан мен менә шул сумкадан кайтам, мен шундый кичкән сумкадан. Шуны китәм мен. Минем сумкада дарулар йөрсең юк. Мин битешкәнме? Син Мен бит үлемнән куркмыйм. Сез бит үлемнән куркасыз, шуңа күрә дару ашыйсыз. Куркмыйбыз. Куркасыз. Куркмасагыз дару ашамас идегез. Миңа похер. Дару да капмыйм, ашамыйм да, эчмим дә. Юк, мәсәлән, менә хәзер син интервью биреп утырасың һәм синең башың авырта башлыймы? Әйе. Капкаты кайнар лимон белән шикәрле чәй эчегез. Булышмаса? Булышмаса балта. Чапта ат безмозглый түбәңе. Әйтәләр, мәсәлән, кулың авырса, аягыңны чапта, аяк авырткан әйбер кулны сиздерми дип. Монда әйберләр белән килешәсеңме? Килешәм. Ничә? Күтеңә сәлам бир, алга тамамладым мен. Әйбәң урт. Син былтыр Instagramыңда түрәләрнең хезмәт хакы арту турында пост. Әйе, чыккан эшендә бюджетлар 18% күтәрәләр дип язганнар идеме? Цитата. Ишеттегезме әле, 1 октябрьдән түрәләрнең хезмәт хакын арттыралар. Менә бит. Юк-юкта бер яхшы хәбәр. Хәзер тынычлап йокларга була. Аларның хезмәт хаклары җитәме икән дип гел борчыла идем. Бу бит сарказм әлбәттә. Бу син сәясәттән канәгатьме?
Жоқ, қанағат түгел, но мен саясатқа тығылмасқа тырышам. Меңа қағылмағанда меңа қағылмаймын. Меңа тимесе меңа тимеймін. Нәрселер ошамайды бүгін? Бүтін нәрсесі ошамайды. Бір нәрсесі ошамайды. Ең бірінші, мен айтам бет, ең бірінші ветеранларға отношение, мünәсәбәт, һәм балалар йортларындағы балаларға мünәсәбәт. Нормальный елде балалар йортта болмай. Чечняда біргенде балалар йорты жоқ дейлер. Шәхсән барып қарағам жоқ, но пресса шо яза. Біздің елде үсті-үстіне... Сен біздің елде Татарстанды айтасың? Жоқ, мен Россияны сейлім. Мен біздің елде Татарстан бір көшіне... Чечня, Россияда? Мен шо, Чечня ол Россияның кейсеге, но олар қойырым тұралар. Олар шариат бойынша яшай. Олар біздің Россия законларында бек. Шоңа көре, ең бірінші ветеранларға қағылышылары бен яратмайым. Неше айтып өзгерттірге болғанда ма ветеранларға мünәсәбәт? Ну, енді жан кисегем орден насып мусоркада қазанған ветеранны көру бек матур түгел бет енді. Шулық Германияда қалған СС нелерінің ветеранларын қарасаң, бочка қырына шығып, шіреген инфляцион жемейлердір енді Германияда. Біз һәм шулық балалар бақшасы, шулық бюджетниклер, оқытушы, врачлар бітілей бітті бет енді. Елеке біз оқығанда, совет заманда оқытушы дейсең, орамда көрсең, мен ғана шақырмаса, мен ғана қарамаса ярайды, мен ғана дәшмесе ярайды деп қорқып, құрметлепті. Қазір оқытушының бетіне басып, бұрына тышып кетелер. И посылают еще куда подальше. Пішақ бәден шәшті. Бұл кімнің қайыбы? Кімнің қайыбы? Жәмгетінің қайыбы. Бәйін бірінші, ата-ананың қайыбы. Біз оқығанда, мен бір уақытны мектептен қойтып, шой неткен едім, әтеге, мәтем шой дебейт, тоқты, шапа, шой суқты дәл оқасқы өндеген, істеділер тағын, әбетлеп келем атырын айттырып. Оқытушы кіші дүріс дейді бейбетті. Нәрсе етсе де оқытушы дүріс. Демек, өзің бейді оңды. Тыңдамағансың, нығырақ. Әлі оқасқы мен соққан дейді. Сәйесет... Қазір бет, сөзіңе білдірем, қазір бет, бетін кішінің балалары, аллалары, соңа бет табаны шуқаналар. Сен сәйесетті ғұммен қатыршмайсың қам бейтарафың айын? Бетін сәйесетке кәм денге қағылмайды. Аңа бейтараф бола тұрып, жәмғият яқшаққа өзгер аламыз? Өзгер алмай әлбәтте, мен бұл өзімнен ішірақтан айтам, бейтараф болу бек нашар, но менем андай теге сасыға тығыласып келмей. Сайлауларға бардың? Сайлауларға принципиально бір көшіне барғаным жоқ. Единственное, 18 yaşımda бірінші мәртебе сайлауға барған едім. Қызық үшін? Қызық үшін нәрсе екен, подарка берер дейді, барып қойтым әлдейім, нәпсіме бола. Бүтін елларда бірнеше мәртебе наблюдатель болып орнашқаным бар, өзім сайлағаным жоқ. Hem saylamayım da. Çünkü yılında все подкуплено, уже сайланған бетінде Ожан Кисем. Ожан Кисем сөзін береге школына мен демен. Рүстем Меңліханов білен шашқан бар ма? Президент білен? Жоқ. Шашсаң ана нәрсе сұрар еді? Бір нәрсе сұрамас едім. Нәрсе айтыр еді? Айтмас дейдім. Менің айтқан сөзім көтіне әділмәс еді. Менің айтқан сөзім оған керекті түгел. Халық фикірі? Халық фикірі, менде міндет халық фикірі. Андасын халық фикірінде білмеймін. Керек ме екен халықтың фикірі? Керекті білемейсің? Істегілерге вообще олар халықтан бегерак бетіне Ожан Кисем. Епи көпме тұрғанда білмейлер, бір пачка деген есе су мекен білмейлер. Бар бір әлі Татарстан бет башқа субъектларға қарағанда яқшырақ еші? Шулайдыр. Но нашар ешеушілердегі байтақ бет Ожан Кисем. Бітін үсі де біз шыққарына ешемей. Утопияда ешемей біз. Шық Қазаннан ерағыраққа. Шет керек. Біздің Татарстанда? Біздің Қазаннан ерағырақта тәйі. Шоды жидемен кетіруші пенсионерларны көріп қойды. Газ кірмеген ауларына көріп қойды. Әйбет ешейбіз бейді. Типтірәбіз, әйбет. Қазанда өз тағарағында отырған доңғызға ғана шуай әйбет ешейбіз кебе. Шет керек шықсаң, гел шулай. Мәскеуде де шуай бейді. Кругом 15, все красиво. Шет кереккен шыға әлі, Тверская областьқа. Бүтін жерде шуай? Бүтін Рәсей бойынша шуай, ол біздің Татарстан түгі. Дүнияда да шуай? Дүниядасында білейм, дүнияға шыққам жоқ, но Рәсейні көбірек бейді, мен Рәсейде ешейм, шәһәрлер шуай. Біздің Рәсейде шуай, дүнияға ете алмайм. Мәселен, біздің де айтабыз, яшьләр айрыша тойдың бөлінен кетем, біздің мында қысалар, Америкаға кетем дейлер. Ләкин Америкадағы тұрмыш шартын қарасаң, анда айтылар енді, міне сеңа қибат етіп зарплата береді, ләкин бит шул кибетте әйберләрдә қибат. Әйе. Анда да шулық, біті жер. Мене әлі мен сеңа келген шегіне, мене бұл интервьюге келген шегіне, бір бекті ақыллы кішімен сөйлешіп отырдық. Құллық һәм қыл билеушілік бір қашанда бітмеген. Аның есемегіне өзгере бейді. Әлікте шулық құллар болған. Біздің заманда да шулық құллар, құл билеушілер. Әрбір біздің номер бар. Кісесінен ешешер номер тығылған. Әлікке бір кім осып жүргендер құллар, ешенші номер. Біздің қазір кісе бізге тығып жүрек жәнеттегі коричневый бумажкаға. ИНН, СНИЛС, телефон номері, тағын әлдәсті номерлары. Біз бітіне бізде шул құллық система сол бір қашанда бітмейді. Дүние арылғаннан тұтынған, дүние біткенде де шой болашақ. Менен философиям шундай. Сен өзің Мишер. Мишер?
Соңгырада мишәрләрне татарлардан айырып карау. Дебилизм. Дебилизм, конечно. Мишәрләр татарлар. Biz biteniz tatar, mişerler, tipterler, kreşinler, tege tatarlar, bu tatarlar yanında türlü isimler ben işik atasarız Әнә da. бу айыручы кешеләргә нәрсә әйтергә? Расстрелять дип әйтер идем Сталин бабай кебек. Бастырга да стенага атырга дигән. Бу булгатып утырган өчен. Башкортстандагы хәлләргә ничек карыйсың? Башкортстанда хәле мен бик хәбәрдар түгел, шу башкортларны татарлардан бүләбез дип әйме. Шуны сөйләсен. Җан исәптә үзләре кешеләр татар булып языла татарлар, ләкин рәсми җан исәптә алар башкортка әйләнә. Дәүләт үзгәрткән аларны. Менә үзем ул нидә кайнамагач бер дә әйтә алмыйм достым. Ну, Дөрес түгел бит. дөрес түгел дә, әлбәттә мин үземне бер кайчан да ничек әйтсәләр дә, мишәр дип яздырмый бит инде менә. Хәзер җан исәбе булачак бит, октябрьдә бит безнең җан исәбе алыр ди, шулай бит. Ну, анда бит инде бер ничек тә үземне мишәр дип яздырмаячакмын. Чөнки мин үземне татар дип беләм. Татар дип язылачак. Татар дип язылачакмын, әлбәттә. Аңлашаклы булганда мен Мәскәүдә дә торганда да перепис булды ничә анда да өйгә килделәр, мин татарин. Шулай, булай бүлү, айрым милләт дип санау дебилизм бит инде. Шу кадәр шундый зур теге хәзер пафосный сүзгә китербез инде. Бийек милләттән ваз кичү бизүче диваналык. Үзеңнән соң монда кунак булып килүчегә нинди сорау бирер идең? Без анаңа бирәчәкбез. Синең соңгы көнең, бүген синең соңгы көнең икән, кемне яныңа чакырыр идең сөйләшеп утырырга? Син чакырыр идең шул баштагы кешене. Юк. Алар барып күрешәсе бит алар. Аның белмәй барып күрешәм бит. Кемне чакырыр идең? Әгәр минем бүген соңгы көнем булса, кем белән сөйләшеп утырыр идем? Рәмзияне чакырыр идем. Үземнең сеңгелем. Бик озаклап. Син белән якын име? Без бит игезәкләр, ул 4 елга соңга калды. Ул не, чыгалмый аптырап ятты бит инде. Шуңа күрә бит инде ул. Зур катын бит инде шуның өчен. Көчиеп чыккан. Зур катын бит инде шуның өчен. Без аны белән игезәкләр кебек. Менә крәшеннәр дигәч, шундук искә төшә инде мәҗрләр. Син менә килдеңме, мишәрчә дигәч, цәцәкле цәйниктән цәй итсү генә искә төшә. Ул безнең авылдан тагын кайда татарлар уйлап чыгарган бит аны. Татарлар уйлап чыгарган, безнең авылда бер кайчан цәцәкле цәйниктән цәй итсәм дип. Әкият? Әкият? Мәзәк әйтә алмыйсың берәй? Юк, чөнки беләсеңме дустым, без менә Шыгырдан авылы сакылдап торган мишәр булсак да, безнең алай менә безнең авыл кие, безнең авыл мәзәге, безнең авыл тапмага дип юк. Безнең бөтенесе татарныкы. Без шул күбәләкне җырлыйбыз, шул флора хөрмәте вә киенә биебез без. Болай безнең айырып, менә бу безнең авыл мәзәге тапмак дип, әгәр дә инде бик кирәк булса, мин уйлап чыгарып тапмак язырга булдыра алам. Сиңа кирәк булса мишәрсә. Ну инде спонтанный экспромтын булмас. Мен туйларда эшләгәндә куплетлар язгалы идем, үстенә менә бу нәселгә карата. Болай теге мишәр халкының Шыгырдан мишәрләре тапмаклары дип җырлый торган җырлар юк. Без шул ук электә нәбиләр дә татар халкы җырлар иде. Шул. Алай тагын бер менә айырмауның дие. Шуңа мен айыруны вообще яратмыйм. Әңгәмәбез ахырында блиц сораштыру, мин сиңа тиз-тиз генә сораулар бирәм, һәм син аларга Юк дип җавап биргән. Юк, анда сойлысы яки җавап бирәсе, тиз җавап бирмәсәң дә була. Әйдә кыланып карайын. Карьерамы, гаиләме? Гаилә. Ата-кыз бер кайчанда нишләмәячәк? Ата-кыз бер кайчанда. Уңышның сыры нәрсәдә? Үҗәтлектә. Татар блогерларына нәрсә җитми? Дальше. Иң яраткан эчемлек? Минекеме? Иң яраткан эчемлек салкан су, бызыл су. Ризык? Вафли. Акчам әллә намусмы? Намус. Океанда yüzme, парашюттан секіру? Икесе дә юк. Судан да куркам, биектән дә куркам. Тиктокмы, Инстаграммы? Инстаграм. Алдағаның бармы? Бар. Мәңгелек гомерме яки иң бәхетле бер көнме? Иң бәхетле бер көн. Һәм татар блогерларына нәрсә җитми? Мен татар блогерларына гифка куерсың, ай нәрсә, опрос куерсың, сезгә нәрсә җитми дип куерсың. Белмим, әйтә алмыйм. Миңа үземә бөтен нәрсә җитә. Слава Богу. Аларга нәрсә җитмәгәнен белмим. Һәрбер кеше үзенчә уйлыйдыр. Миңа бөтен нәрсә җитә. Юк, блогерлыкка менә. Татар блогерлар аерылып блогерлыкка тора. Башкалардан. Бездә бит ямокыйлык Татар блогерларына бу мондый күзлектән караганда. Нәрсә? Развязностьне татарча уялмау, ачылып китү белән. Гадилек, ихласлык, ясалмалык
кызларын койсо шундай күпіріп кетелер прямо элене сарқыланып дүния не кіндіклері кебек ғари болыңыз шул ғана бәлки шул жетмейдір